Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Калабызны бизәүче муралларда иҗади өмәләр узды. Мәктәп социаль тормышка әзерли. Әлмәт журналистлары матбугат көненә җыелды. Калабызда тормышка ашырыла торган алтын алмалар турында әкият проекты кысаларында булдырылган муралларның яңартылуы хакында без инде сөйләгән идек. Узган елларда яңартылачак объектларның берсендә әлмәтләр катнашында иҗади өмә узды. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Шарлауглы буалар ансамблінің мөһим өлешен тәшкил иткән әлеге арт-объект Калабызда 2018 елда булдырыла. Аның авторы Гүзәл Гарипова 5 ел эчендә әлеге объект ярысы ук ташлап өлгергән һәм бүген биредә иҗади өмә бара. Юрий Чуйко Әлмәткә Самардан махсус килгән. Шулай итеп, ул үзенең туган көненә гадәти булмаган бүләк ясарга уйлаган. Әлмәтне белү өчен аның арт-объектлары буенча сәяхәт сайлаган. Я необычным способом решил приехать в Альметьевск из Самары и узнал, что здесь такое мероприятие. И с удовольствием послушали экскурсию про золотые яблоки, прониклись и, конечно же, решили поучаствовать. Город чистый, просторный, хорошие люди живут прекрасно, много арт-объектов интересных. Будем в Самару тоже нести искусство. Алтын алмалар турындагы әкият паблик арт программасы гидлары сүзләренчә, мондый чаралар Калабыз буенча сәяхәтне тагында истә калырлык итә. Безнең иң матур объектларның берсе Риза Фәхретдингә багышланган муралыбыз дип саныйм мин үзем. Һәм аннар әлбәттә инде индустриаль сквер. Bütün объектларның үзләренең тарихы бар. Бер объектны теге аерып алырга дигән сүз дөрес булмас иде. Һәр объект безнең үзенең тарихы, мирасы бар, татар халкын, нефть, гомумән безнең туган илебез турында сөйлим. Алтын чәшкәм Каракүз Ленин урамасындагы җәяүлеләр кичүе деварларын бизи. Бу ярысы ук җанлы участок өстәвендә реставраторлар объектның табигый явым төшем астында тиз таушалуын билгели. Шуңа күрә иҗади өмәгә кадәр биредә башка стеналарны юып, рәсемнең зыян күргән фрагментларын язу буенча зур эш башкарылган. Прилегание с землей тут как бы имеет ряд проблем в плане того, что здесь заметает снег, дренажки как таковой здесь нет, соответственно, это все тает и контактирует как бы вот. Соответственно, низ облупляется достаточно быстро. Плюс элементы вандализма, да, то есть всевозможные послания. Иҗади өмә көнне Артем Голубов җитәкчелегендә һәркем рәсемне тергезүгә үзеннән өлеш кертә алды. Думаю, что жители города могли заметить, что чайники и семнисис, которые на въезде в город приобрели новый цвет. Вот, они уже отреставрированы. Также уже отреставрирована Устиру Натальи Пастуховой в серии «Сказка», «Азбука» и мурал Рустама Кубика «Сказка». Рәдифә Ногманова, Рамил Базартдинов, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай шәһәренең Шифа сәүдә үзәге территориясендә ярминкә күргәзмә узды. Анда икътисадның төрле өлкәләрендәге җирле җитештерүчеләрдән товарлар һәм продукцияның киң ассортименты тәкъдим ителде. Бу хакта тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Ознакайда җитештерәбез дип исемләнгән ярминкәдә катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Ознакайыбызның оешмаларына, җитәкчеләренә, эшмәкәрләребезгә бик зур рәхмәт. Бу инде безнең үзебезнең продукциябызны күрсәтә, үзебезнең нинди оешмаларыбыз бар шәһәрдә, районыбызда. Ярминкәдә спецмаш заводы, Ознакай нефтемаш заводы, Ознакай киемнәре, Петсун һәм башка бик күп җитештерүчеләрдән күргәзмәләр оештырылды. Выставкага без общыктык, блок гребенок замеры жидкости. Монда, значит, бу аппарат нефть добыли дип счетчиклар күрсәтә инде. Тәгәрмәчне йорт дип әйтергә була инде. Бөтен әйберләр бар. Ну, в общем, комплектовать можно төрлечә комплектовать була. Холодильник, душевой душ белән су бар. Күргәзмәләрдә тәкъдим ителгән продукция һәм җиһазлар белән шәһәр халкы да, мәктәп укучылары да якыннан танышты. Үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды. Бүгенге үзенчәлекле ярминкәдә сайлап алу мөмкинлеге зур. Биредә хәтта алтын балык та бар. Һәм менә бу балыкның исеме Шүкә диделәр, аның авырлыгы 5 килограмм тәшкил итә. Әле без тагын кызыл балыкта киләчәктә үстерергә иде, Алла берсә.
Әле малёклар кайттык, менә үзебез 2 адам нитеп үстерәбез инде. Эш эзләүче гражданнар өчен ачык вакансиялар турында предприятие вәкилләре белән фикер алышу, мәгълүматны төгәлләштерү мөмкинлеге дә булды. Бүгенге мероприятиедә без үзебезнең Азнакай шәһәрендә, Азнакай районында җитештерелгән продукция белән танышырга дип үзебездә торучы эшсез гражданнарны чакырдык. Мондый чаралар үткәрү бик мөһим дип саныйбыз, чөнки эшсез гражданнарны бүгенге көндә эш бирүчеләр белән күзгә-күз карап очраштыру, аларны таныштыру, безнең районыбызда нинди мөмкинлекләр булдырылганлыгы белән таныштыру бик мөһим эшләрнең берсе дип торам. Үзенчәлекле ярминкә мәдәният хезмәткәрләренең күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мәктәп беренче чиратта белем бирү йорты. Мәгърифәт нурыннан тыш укучылар киләчәктә олы тормышта кулланып булырдай күнекмәләр дә бирде ала. Монда инде укытучылар мәктәп администрациясының һәр яклап үсештә булган шәхес үстерү теләге дә ярдәмгә килә. Түбән Мактаманың 2нче мәктәбендә белем алучы 1-10 сыйныф укучылары үзләренең иҗади сәләтләрен сәхнәдә күрсәтте. I found golden ticket. I've done it. I'm the luckiest child in the town. Now I'll get a lot of bubble gum. Bubble for chocolate? I hate chocolate. I adore bubble gum. I can chew it all day long. It's my life. Түбән Мактаманың 2нче мәктәбендә укучы башлангыч, урта сыйныф укучылары ел сайын узатырган иҗади чарада катнашты. Шигырь җыр спектакльнең һәрберсе тәрбияви мәгънәне һәм рухи кыйммәтләрне чагылдырды. Тукай бабай урысча да яхшы бел, татарча да яхшы бел дигән бик матур бит минем үз телем. Оба, күрмичә торам, күрше кызы безгә кунакка килгән бит. Давай, типа язындым, шишмә буена сортынан төшеп менәм кызы. Юк, давай, мин үзем. Төрле максатларга багышланган татар телен саклау, националь культураларны саклау, тәрбия эшләр буенча күрсәтү, үзебезнең итог буенча ел итогын күрсәтәбез. Илебездә һәм республикабызда игълан ителгән Остаз елы милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына, шулай ук май аенда узатырган тәрбия эшләре декадасына багышланган чарада укучылар бик теләп катнаша. Бер яктан сәхнәдә үзеңне тотарга өйрәтә, икенче яктан сөйләм телен үстерә, ди катнашучылар. Довольно просто для нас было, потому что английский и русский, то есть практикуем тоже в школе. Как бы наше тоже не первое выступление, сколько лет уже здесь учимся, тоже как бы сплочает. Вот, как бы вместе, когда готовимся, помогаем друг другу. Полезно, в принципе. Шуннан да бергәләп номерлар әзерләп, кабатлаулар үткәреп, классташлар үзара якыная һәм бер-берсен икенче яктан да ача. Остаз елына багышланган иҗади чара укытучылар чыгышы белән тәмамланды. Алар сәхнәдән сугыш елларының авырлыкларын күрсәтте. Әлмәтнең Нефтче мәдәният сараенда танылган халык артистлары Евгений Миронов һәм Юрий Башмет, шулай ук аның солисты Москва симфоник оркестры катнашында Ван Гог «Письма к брату» спектакль концерты булды. Ул Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән мөмкин булды. Премьерасы 2018 елда булган бу тамашаны халык тын да алмыйча карап утырды һәм пәрдә төшкәч тә алкышлап җибәрми торды. Угол моей мастерской с девочкой. Она сидит и мелит кофе. Винсент Ван Гогның дөньяда аның үзе сыман аңлый һәм кабул итә торган бер генә кешесе була. Ул да булса аның бер туган энесе Теодор Тео. Өйрәнүе, иҗат итүе һәм танылуына нибары 10 ел гомерен генә багышлый алган бу рәсем чын мәгънәсендә талантлы һәм шушы талантның нинди бәягә бирелгәнлеген ихлас аңлый ала торган шәхес булуын бүген аның энесенә язылган хатлары сөйли. Любовь — это нечто такое положительное, сильное и настоящее, что тому, кто любит, также невозможно отвергать это чувство, как невозможно покуситься на собственную жизнь. Ты скажешь на это. Однако есть же люди, налагающие на себя руки. Я отвечу попросту, я не думаю, чтобы я принадлежал к людям с такими наклонностями. Ван Гогның төрле елларда энесенә язган хатларын Россиянең халык артисты Евгений Миронов укый. Бу хатлар йөзләгән биткә сузылган һәм бер нәрсәгә дә охшамаган документ. Алар адресаты белән генә түгел, бәлки адресатны булдыручының үзе белән әңгәмә дисәң дә хата булмастыр. Аларда таланты һәм эзләнүләре аша һәлакәткә барган рәссамның җан газаплары. Шуңа өстәп сәнгатькә шиксез мәхәббәт һәм барасы юлына тугрылыгы да сыйган. Ах, если бы мне удалось выполнить этот рисунок так, как я хочу, я бы сделал, по крайней мере, 3/4 его в тоне зеленого мыла. И только уголок, где сидит дитя, я дал бы нежно, мягко, с чувством. Глубокий, невероятно, философ,
которые вопреки тяжелейшим обстоятельствам формулируют вообще смысл существования художника. Он говорит там, что о том, что дело наше больше нашей жизни и долговечно, поэтому следует терпеть. Кроме того, мне это интересно было с точки зрения артиста разобраться в кухне гения. Такое ощущение, что мы как бы срезали, знаете, черепную коробку и посмотрели, как вообще, что происходит с гением, какие процессы происходят. Винсент Ван Гог тарихын хотларда һәм музыкада Евгений Миронов, Юрий Башмет һәм солисты Москвы камера ансамбле, шулай ук режиссер Марина Брусникина тормышка ашырган. Музыкаль әсәрләрне сайлаганда беренче чиратта хотлардан һәм аларның хисси эчтәлегеннән чыгып эш иттек ди СССРның халык артисты Юрий Башмет. Вот когда заходит речь о Бетховене в письме, то мы исполняем эпизод из знаменитого квартета «Серьезо», называется, Бетховена. По состоянию, по атмосфере начинается все с музыки Шнитке. И еще раз потом Шнитке есть эпизод. Ну, он вообще уникальный композитор. Концерт спектакльне әлмәт тамашачысы яратып кабул итте, аның шаһиты булган әлмәтлеләр артистларны озак вакыт алкышлап җибәрми торды. Рәдифә Нугмадова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебез талантларга бай, иҗат әһелләре арасында аерым урынны масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре били. 19 майда республикабыз журналистлары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен Татарстан матбугаты көнен билгеләп үтте. Шул уңайдан Әлмәтебездә дә каләмдәшләр очрашуы узды. Сегодня у нас праздник наш профессиональный, День печати Республики Татарстан. Калабызның заманында 4-нче хакимият дип билгеләнгән иҗади катламын төбәгебездә чыгып килә торган газета, журналлар, радио һәм телевидение, шулай корпоратив мәгълүмат үзәкләре белгечләре тәшкил итә. Журналистлар, фотограф һәм видеооператорлар, версткалаучы белгечләр, редакторлар, көн саен экраннар, радиодулкыннар һәм социаль шелтәрләр аша чыгып торган мәгълүмат казанында кайнаучы белгечләрне әнә шулар тәшкил итә. Аерым тәҗрибәлеләре Әлмәт журналистлар берлегендә тора. Аларның саны бүген 80ләп. Арабызда журналистика ветераннары да, урта буын вәкилләре дә, яшьләр дә бар. Һөнәри бәйрәм алдыннан булган очрашу да нәкъ менә әлеге берлектә торучы иҗатчылардан торды. Ул Әлмәттә Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә күптән түгел генә эшли башлаган автор җырлары клубында узды. Очень приятно, что интерес к нашей профессии, к нашему профессиональному сообществу не пропадает. И к нам вступают новые члены. Вот сегодня мы тоже будем принимать несколько человек, которые пополнят наши ряды. Елена у нас корреспондент информационной службы телекомпании «Луч». Очрашуның рәсми өлешендә Татарстан журналистлар берлеге Әлмәт бүлегенә яңа әгъзаларны кабул итү булды. Араларында хезмәттәшебез Милена Вәлиева да бар. Луч телекомпаниясе журналисты булган Милена экраннар аша төбәгебез яңалыкларын җиткерүче дикторда, профсоюз коллективный сил тапшыруның авторы да. Моннан тыш Әлмәт журналистлары үзләрен борчыган мәсьәләләр хакында фикер алышты, ачык микрофон каршында киң кырлы талантлары белән бүлеште. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт көрәшчесе Адель Насибуллин ил күләмендә калабыздан лаеклы яклады. Хабаровск шәһәре мэры кубогына узган бөтен Россия ярышларында илебезнең 21 яшькәчә юниорлары грек-рим көрәшендә осталыкларын күрсәтә. Барлыгы күләмдә 156 спортчы очраша. Әлмәт егете үз авырлык категориясендә җиңү яулый. Шулай ук Адель Насибуллин иң яхшы техника өчен бүләген дә ала. Егет калабызның Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә шөгыльләнә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Ганудинова сезнең белән сау булышабыз, исәнми булыгыз.